Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында. Сібір түлемесі үтіп кетмейшек, шол ветеринария табиблары профилактик чаралар үткәрәләр. Нинди? Бірдә машиналарда батып кала, җәяүлеләрдә газап шиге. Шолылар көнбагышкай балалар бакчасын янәшәсендәге зур сулыкка зарлана. Парклар, скверлар, урамнар шүпчәрдан чистартылачак, тукталыш павильоннары, җир асты юллары һәм башка объектлар граффитидан юылачак. Шолда җыештыру эшләре башланды. Сібір түлемесі ойыруша куркыныч ауру, аны юктыру очраклары Мәскәү һәм Чувашиядә ачыкланган. Бу ауру сыерлар, сарыклар, кәҗәләр өчен генә түгел, кеше өчен дә куркыныч. Вакытында медицина ярдәме күрсәтелмәсә, үлемгә китерергә мөмкин. Татарстанда әлегә бер генә Сібір түлемесе очрагы да теркәлмәгән. Ветеринария табиблары профилактик чаралар үткәрәләр. Бүген белгечләр белән бергә безнең тикшерү төркеме дә Кумыс бистәсенә китте. Бары тик бер ату һәм берничә секунд. Шулай итеп ветеринарлар сыерларны туберкулез авыруына тикшерә. Нәтиҗә 72 сәгатьтән соң билгеле булачак. Аннан соң эре мөгезле терлекләрне айруча куркыныч авырудан Сібір түләмәсеннән вакцинацияләргә мөмкин булачак. Дилә Искашаповның 20дән артык сыеры, үгезе һәм 40 бозауы бар. Һәм аларның барысына да иммунитетны ныгытырга кирәк булачак. 2008 елдан маллар тотабыз. 20 саум сыерыбыз бар. Елга 2 тапкыр килеп, кан анализлар алар, прививкалар ясыйлар. Шу авыр хезмәт, конечно, тырышабыз. Сібір түләмәсе ферма хайваннарының сәламәтлегенә генә зыян китереп калмыйча, икътисадка да зур зыян салырга мөмкин. Терлекләр үләргә мөмкин. Бу айруча куркыныч чыгышлы авыру. Ул кешегә дә йыга ала. Әгәр вакытында медицина ярдәме күрсәтелмәсә, үлем белән тәмамлануда ихтимал. Biz sığırlarını yılga 2 tapkır vaksiniyor itiyoruz. Sibirske yazıya karşı kişiler bilip tırsınlar. Uramda satkan itlerini kimden olsa da onlara dokumentsiz yaramay. Şolluğa kilgəndə biride sıyırlar һәм үгезләр yılına 2 tapkır yaz һәм көз айларында Сібір түләмәсе һәм башка куркыныч авыруларга каршы вакцинацияләнә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чәчәкләргә су сибергә кирәк, ләкин бу көнбагыш суга мохтаҗ түгел. Яңгырлар яуганнан соң яисә кар эреп беткәч, балалар бакчасы янында зур сулык барлыкка килә. Бирдә машиналар да батып кала, җәяүлеләр дә газап шигә. Бу хакта Чаллы халкы хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтовага сөйләде. Һәр көн Минфаиз Шәйхетдинов оныкларын балалар бакчасына алып килә. Монда машина белән килми, чөнки барыбер урарга туры килә ди Чаллылы. Аның сүзләренчә, мәктәпкәчә учреждениедә ремонт ясалган. Аның тирәсендәге территория беркемгә дә кирәксез булып калган. Машиналар сүнәләр, йөрерлек түгел. Мин үзем машина белән әйләнеп тегеннән йөрим. Монда кирлек түгел. Чаллылылар проблема яңгыр канализациясы булмау аркасында килеп чыга дип уйлый. Если бы были, то бы, наверное, такой проблемы и не создалось. Но ведь, однако, проблема существует, и все жалуются. И родители жалуются, и жители жалуются. В общем, проблема выше нас. И для автомобилей, и для пешеходов это большая проблема, так как не подъехать не можем, не подойти не можем. Вроде бы ремонт сделали, ожидали, что что-то будет в лучшую сторону, но, к сожалению, никаких изменений нет. Вчера здесь воду набирали, вот эти. Есть же машина специальная. А мы так думали, слава богу, хоть что-то здесь пройти можно будет. Башкарма комитетта хәбәр итүләренчә, әлеге урында эрегән суларны суырту планлаштырыла. Моннан тыш әлеге территорияда яңгыр канализациясы урнаштыру да планга кертелгән. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Шолда җыештыру эшләре башланды. Бер ай дәвамында парклар, скверлар, урамнар кыш дәвамында җыелган чүпчәрдан чистартылачак, тукталыш павильоннары, җир асты юллары һәм башка объектлар граффитидан юылачак. Юлчыларга һәм коммуналь хезмәткәрләргә безнең тикшерү төркеме дә ярдәм итте.
Рәмилә Җиләлиева 20 елдан артык автомобиль юллары предприятиесендә эшли. Ел сайын яз көне алар хезмәттәшләре белән бергә шәһәрне чистартуда катнашалар. Һәм һәр очракта да аларга бер үк нәрсәләр белән очрашырга туры килә. Монда күп иттереп граффитилар яза. Менә шуның белән көрәшәбез ел сайын. Әле менә мирны юып кына чыктык, тагын язганнар. Гел шул менә граффити безнең зур проблема. Төзекләндерүшләре бер атна элек башланган иде. Бу вакыт эчендә тукталыш павильоннарында тышлыклар өлешчә пыялларга алыштырылган. Булар барысы да вандаллардан саклану өчен каралган. Эшләр инде Тынычлык проспекты, Сөембикә, Чулман тукталышларында башкарылган. Үзгәрешләр Мәскәү проспектындагы тукталышларга да кагылачак. Производятся работы по замене крыш остановочных павильонов, замена оргстекол. Параллельно у нас проводится уборка обочины, то есть мойка лотков, подметание автомобильных дорог, вывоз грунта, уборка грунта на перекрестках, на разделительных. Также убираем пешеходные переходы, то есть полностью у нас уже идет уборка территории. Коммуналь хезмәткәрләр шәһәрне моторлау эшләрен 2 атна эчендә тәмамларга ниятли. Тышта уңайлы һава торышы булганда коймалар да буялачак. Чаллар әйтүенчә, шәһәрне тәртипкә китергә кирәк, әмма беренче чиратта вандализм белән көрәшү мөһим. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 3-нче көне сәхәр ашау төнге 3 сәгать 12 минутта тәмамланырга тиеш. Узучы вакытта 17 сәгать 53 минутка туры килә. Сәламәтлеге аркасында ураза тота алмаучылар да савап алырга мөмкин. Пәйгамбәрбез ураза тотучыларга ифтар ашау ашаткан кеше үзе дә ураза тоткан сыман савапка ия була дигән. Бу уңай форсатны кулдан ычкындырмыйк. Рамазан изге гамәлләр ая. Рамазан айында таравих намазларыннан кайтырга автобуслар булачак. Моның өчен җәмәгать транспорты графигын озайттылар. Автобуслар профилактория, уют кафесы, Татарстан тукталышларынан кузгалып, автостанцияга кадәр хәрәкәт итәчәк. Таравих намазы төнге намаздан соң укыла. Гадәттә ул күмәкләшеп мәчеттә укыла. Уразаның соңгы көне 21 апрель. Соңгы таравих намазы 20 апрельдә укылачак. Телевизорлар, кир юу машиналары, суыткычлар, мишләр һәм башкалар булар барысы да арзан бәяләрдән. Көнкүреш техникасы һәм электроника гипермаркеты РБТ-ру түбән бәядән зур сайлап алу мөмкинлеген бирә. 20 марттан 3 апрельгә кадәр РБТ.ру гипермаркетлар шелтәрендә кыргый ташламалар акциясе старт ала. 50 меңнән артык товарны 50%-ка кадәр ташлама белән сатып алырга мөмкин. Приятно удивлен скидкам в магазине. На стиральную машину экономия составила 8000 рублей. Это очень выгодно, если учитывать, что цены в магазине очень демократичные. Также присмотрел себе новый холодильник. Пока идет акция, надо брать. Вас ждет множество товаров по привлекательным ценам. Также оформить покупку можно в рассрочку. К примеру, приобретая телевизор топ-девайс диагональю 81 сантиметр с выгодой 2000 рублей. Ежемесячный платеж составит 333 рубля. Ждем вас за покупками. Көнкүреш техникасы һәм электроника гипермаркеты РБТ.ру көн сайын эшли. Профессиональ консультантлар интернет-кибет бәяләре буенча иң уңайлы техника моделен сайларга ярдәм итәчәк. Кыргый ташламалар акциясе 3 апрельгә кадәр гамәлдә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. С 25 марта в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. Продсклад «Победа». Колбаса краковская 400 грамм 169,90. Пельмени домашние 229,90 за килограмм. Все нужное по низким ценам.